Яңалыклар чыгарды сөз өчен башлап җибәрде. Студияда Алина Хисматуллина, исәнмесез? Турак йортлар һәм балалар бакчалары Наил Мәгдиев төзелеп килүче объектларда эш барышы белән танышты. Тулырак Лейсан Ханова. Бурыч аркасында фатирда утны өзгәннәр 3 балалы гаилә турак коммуналь хезмәтләр өчен түли алмый. Чаллыда Татар егете 2019 бәйгесенең сайлап алу этабы узды. Катнашучылар белән Мәргән Файрушина аралашты. Наил Мәгдиев төзелеп килүче объектларда эш барышын карады. Ул 65-тә 10, 65-тә 06 йортларында булды. Шулай ук балалар бакчаларында игътибардан читтә калдырмады. Төп сорау төзүчеләр объектларны үз вакытында куллануга тапшырырмы? Тулырак Лейсан Ханова сюжетында. Алданған өлешчеләр проблемасын хәл итүгә Евростиль компаниясы да алынды. 65-тә 10 йортында төзелешне 11 мартта башлап җибәргәннәр. Бирдә 3 һәм 4 блокларны сафка бастырачаклар. Сколько построено было до вас? 7 этаж, 8 этаж. Часть начала было здесь. Вот, мы разобрали то, что по экспертизе Положено было. То есть положено было под демонтаж. Мы все это работу закончили. Подняли сейчас до уровня перекрытия 8 этаж, подготовили 2 подъезда. Работают сейчас на 3-м подъезде. Шәһәр мэры күчмә киңәшмә вакытында йортны бу ел ахырында төзеп куллануга тапшыру мәсьәләсен күтәрде. Алданган өлешчеләр фатирларын инде 5 елга якын көтә. Срок обозначен 2 квартал 2020 года. Да. Мы просим, чтобы эта задача была решена в 2019 году. 17 катлы 65-тә 06 йортын төзеп бетерү бурычын Профит компаниясы үз өстенә алды. Бирдә 119 алданган өлешчегә фатир биреләчәк. Эш шактый йортны 2020 елның 2 кварталына куллануга тапшыру бурычы куела. Мы сейчас вот все перекрытия разрушаем и по новой будем опалубку ставить, армировать, бетонировать. Это вот такая ситуация практически по всему периметру. Чираттагы объект 63-нче комплекста төзелеп килүче балалар бакчасы. Ул 340 урынга исәпләнгән. 10 апреля первый этаж перекрываем, и сразу же параллельно после перекрытия первого этажа начнутся каменщики работают и спецработы, электрика, сантехника и так далее, и так далее. Бирдә 18 төркем ачылачак, аларның яртысы ясли яшендәгеләр өчен. На первом этаже 2 группы и на втором этаже 2 группы комбинированные называется, то есть с учетом принятия детей здоровых плюс значит, с определенными ограничениями в здоровье, то есть по 10 человек. Шалда барлыгы 6 балалар бакчасы төзеп файдалануга тапшырачаклар. Аларның барысы да ишекләрен 1 сентябрьгә ачачак. Ләйсан Ханова, Ленар Султанов, Яңалыклар. Утны өзділері біздің қайнар әлемтәге 27-16 ай ортында яшәүче Елена Пилипенко шалтыратты. Аларның коммуналь хезмәтләр өчен зур бурычлары бар. Гаиләдә 3 бала, әти кеше алар белән яшәми. Хезмәт хакы бәләкәй булгандыктан шәһәрдә фатир өчен вакытында түләп бара алмый. Идарә итү компаниясе аңа бурычны кичектереп түләү мөмкинлеге биргән, әмма әни кеше барыбер тиешле сумманы кертә алмаган. Римма Султанова сюжеты. Я поставлю в кастрюльке воду. Вот у меня кастрюлька уже с водой. Еленаның гаиләсе 2нче көн утсыз утыра. Шырпы шәмнәр алганнар. Чәйне кастрюльдә кайнаталар, дәресләрне фонарик белән әзерлиләр. Улы балалары 16-17 яшьтә, кечесе бакчага йөри. Я пришла с работы, у меня отключили свет. У меня 3 детей. Ни кушать, ни приготовить, ни постирать, ничего. Ни суда, ни предупреждения, то, что у меня завтра выключат свет. Фатир өчен бурыч 45 мең сумга җиткән. Идарә компаниясе бурычларын түләү өчен махсус график төзегән. Ул 17 елның июненнән 18 елның декабренә кадәр булган. Әмма Елена кирәкле сумманы түли алмаган. Мне предложили оплачивать долг мой ежемесячно по 8 тысяч. 3 зарплата, 3 реструктуризации и 5 квартплата. Я не смогла, потому что на заводе была зарплата 8-10 тысяч. Елена әйтүенчә, хәзер ул башка урында эшли, хезмәт хакы кечкенә даими түгел. Бер балага пособие ала, 2 балага әтиләре алимент түли. Әмма бу акча ашауга гына җитеп барады ул. Ана кеше нишләргә дә белми. В этом году опять подала на реструктуризацию. Реструктуризацию мне отказали. Начальник мне сказал, вам отказано в реструктуризации, и дал мне бумагу. Я с этой бумагой пошла в соцзащиту. Соцзащита сказала, мы вам ничем помочь не можем. Елена яшәгән йорт Радужный бер җаваплылыгы шикле җәмгыятенә карый. Аның хезмәткәрләре безгә комментарий бирмәделәр. Әмма телефон аша әңгәмә вакытында киләчәкне төзибез идарә компаниясе җитәкчесе Нариман Назыров Елена Пилипенконы үз бүлмәсендә кабул итәчәген һәм мәсьәләне тагын бер кат караячагын әйтте. Бу сорау безнең контрольдә тора. Римма Султанова, Фәнис Ихсанов, Яңалыклар.
Әгәр сезне берәр нинди проблема борчаса, шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең редакциянең кайнар элемтә телефонына шалтыратыгыз. 51-31-31 номеры тәүлек буена эшли. Кыска гудоктан соң хәбәрегезне калдырыгыз. Безнең хәбәрчеләребез сезнең белән элемтәгә кирип проблемагызны хәл итәргә булышыр. Шалтыраткач исемегезне һәм телефон номерыгызны калдырырга онытмагыз. Яршал Татар дәүләт драма театры артисты Булат Саляховның пьесалар җыентыгы ел китабы бәйгесендә җиңү яулады. Ул яратылмый калган ярлар дип атала. Узган ел бу әсәр буенча куелган спектакль тамашачы мәхәббәтен яулаган иде. Китапта зур бәя алды. Аңа укучылар фикерен исәпкә алып, 1500 китапханәче тавыш биргән. Бәйгедә 328 китап катнашкан. Яратылмый калган ярларның тиражы 2000 данә. Бүген Халыкара театр көнендә без авторны зур җиңү белән котлыйбыз. Менің үшін бик зур шатлык болды. Беренче китабым һәм шул җиңүчеләр арасында булуы белән. Икенчедән спектаклем әйбәт кенә килеп чыкты һәм ул бара анда 7 спектакльнең пьесаның күбесе куелды профессионал театрларда. Туган телне белү осталыкларын һәм җырманга сәләтләрен күрсәттеләр. Чаллыда татар егете конкурсының сайлап алу этабы узды. Быел бәйге шатлык яшьләр үзәге базасында 17нче тапкыр үткәрелә. Конкурста Чаллы укучылары һәм студентлары гына түгел, күрше районнардан килгән егетләр дә катнашты. Алар белән Мәрьям Файрушин аралашты. Бәйге әле башланмаган, сәхнә артында иң кызган вакыт. Катнашучылар иҗади номерларын кабатлый. Кемдер җырлый, кемдер шигырь юлларын укый. Мин инде бу конкурста 2нче тапкыр катнашам. Мин Татар малае 2017-дә инде 1нче урын алган идем. Һәм менә бу конкурста Татар егете 2019-да 1нче урын алып карыйсы килә. Мин Югары Мензелә районы, Югары Тәкәрмән авылыннан килдем Татар егете конкурсына. 2нче тапкыр катнашам. Беренчесендә алай бик әйбәт әзерләнмәгән идем. Бу юлы инде үземнең иптәш малайны чакырып, ул миннән интервью алачак инде. Ул минем каян икәнлегемне, нәрсәләр белән шөгыльләнәм, шигырьләр язганымны әйтәчәк һәм мин аңа үземнең берничә шигыремнең берсен сөйләп китәчәкмен. Егетләр үзләре белән таныштырды, җыр-моңга осталыкларын күрсәтте. Әлеге бәйге милләтебезнең асыл егетләрен ачыкларга, туган телебезне, мәдәниятебезне, тарихны сакларга ярдәм итә дигән фикердә жюри әгъзалары. Татар егете һәм татар кызы кебек бәйгеләр һәр вакытта да кирәк. Чөнки без үзебезнең нинди милләттән икәнлегебезне белергә тиешбез. Һәм безнең яшьләребез шушы татар милләтенә лаек булып үсәргә тиешләр. Бәйгедә уңышлы чыгыш ясаган егетләр финалда катнашу хукукын ала. Чара 12 апрельдә Шатлык яшьләр үзәгендә булачак. Мәрьям Файрушина, Фәнис Ихсанов, Яңалыклар. Бу сезгә ишкерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алидан Хисматуллина сезнең белән сау булашам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Приближайте весну с покупками Wesson. Яйцо куриное первой категории 1 штука 4,99. Огурцы 1 килограмм 119,90. Действительно выгодно. Акция действует с 26 марта по 1 апреля. Участвуйте в акции «Чудо-огород». Приглашаем на весенний форум здоровья и красоты и специализированные всероссийские выставки «Спорт, отдых, туризм», санаторно-курортное лечение с 3 по 7 апреля в выставочный центр «Экспо Кама». Оргкомитет 47 0102.